Біздің ұлыбызны 15 февральда қолға алдылар. Алдан ФСБлар бізге келіп, үйге бүтін үйні перевернули. Бүтін әйбірлеріні иденге раскидали. Біз нәрсе ішлерге де білмеше қарап тұрдық. İsbatlarda gayetleri tabılmadı. Оружие yok, бірінде нәрсе yok. Yok derse için İslam kitapların Уран бойына таратып йөриләр. Аны біз де алып оқыйбыз. Шушы литература үшін оларны 22 елға отыртырға буламы? Чемпионат России кудо? Поволжьеда. Әмінсі? Кудо? Күптен түгел Русия башкаласыннан зур жеңу белән кайткан. Кудо буенча Русия чемпионында катнашып, ул иң көчле спортчы дигән исем яулап. Bizning Halil yaş çaktanı, bala çaktanı уже sportка verildi indi. Өзі барып 9 yaşında karatega записаться etdi. Bizden başka? Bizden başka самостоятельно. Şundan şu sport bilen olga gitti. 4-5-ліге bitirdi 10-cı klassını. Грамоты Япониядан алып кайтты. Кубогын тоже шушы Япониядан алып кайтты. Менә шушы победалардан соң үзебезнең Россия өчен бит ул үзенең көчләрен биреп, күпме нервларын бетереп, шушы спорт буенча ул бер кашан да беренче урын алмыйча кайтмады. Гел Россия өчен йөреп, безнең семьяда оракы эчеп, тәмәке тартып, тәртипсез кыланган семья түгел, без аны бик интәкатьле бала итеп үстердек. Бик акыллы үсте ул. Ул өйдә дә бүтән эшләрне миңа ир бала эше дип тормады. Ул кирәк икән идәнне дә юды, кирәк икән ашарга да пешерде. Даже ул домашний лапшага кадәр миңа эшләп куя иде, мен ширләсәм. Безнең Башкирияда адвокатлар аларның эшен алырга курыктылар. Берсе дә аларга ярдәм итмәделәр. Коридорный адвокатлар булды, аларга бер ярдәмнәре дә тимәде. Мондагы берәү выступать итә башлаган иде. Аны әгәр дә син городтан китмәсәң, без синең үзеңне ябабыз дип ФСБлар аны җибәрделәр икенче городка.